Чыннан да кризис бөтен җирдә, акчаны экономияләргә кирәк дип. Ләкин көрәшчеләр үзләре шалтыратып, көрәш федерациясенә, редакциягә чыгып үзләренчә, болай ярамый, чөнки бу баксаң күрсәң, мин аңлап бетермәгәнмен икән. Бу ярышлар Татарстанда иң дәрәҗәле ярышлар икән. Югыйсә менә бүген әйттеләр бит инде, икенче ярыш ел башыннан бирле икән. Ләкин дәрәҗә буенча, рейтинг буенча бу иң беренчеләрдә санала. Шуңа күрә рәхмәт көрәш федерациясенә. Ул үзенең фикерен үзгәртеп, без башта Россия, Бөтенроссия ярышлары белән бергә оештырырга килешкән идек хәтта ки. Ләкин кабатлап әйтәм, көрәшчеләрнең фикерләрен тыңлаганнан соң минем фикерем үзгәрде. Һәм чыннан да, гел әйткәнчә, кризис ул кешенең башында булмас. Инде традициядән баш тартырга ярамый. Һәм татарча сезгә дә сорау, Михаил Хамитович. Менә бу Муса Җәлил турниры әйме Татарстан беренчелеге дип тә әйтеп була инде, әйме Татарстан беренчелеге белән параллель рәвештә башка спорт төрләреннән аермалы буларак, монда конкуренция хәтта универсиадага караганда да зуррак, әйме спортчылар арасында. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу безнең көрәш үсешендә ниндирәк берәр нинди йогынты ясыймы? Һәм бу шулай булырга тиешме дип уйлыйсыз? Дөресен дә Муса Җәлил турниры дәрәҗәле. Бу көндә көчләр Татарстан беренче, Россия беренче килеп, менә бу команда, ну, бәлкем 50 ел, 52 еллык тарихы булыр. Бәлкем инде монда көрәшчеләрнең командаларның алдан нык әзерләнеп килүе. Менә бу ярышта гына да 50 команда, 500 гә якын көрәшче катнаша. Алар барысы да инде зур әзерлек белән киләләр. Безнең инде бүгенге көндә бурыч инде чемпионнарны әзерләү түгел, ә сау-сәламәт ир-егетләр, бөтен кешеләр чемпион түгел, башкорт чемпионы, менә ул. Ә безнең теләк күбрәк инде шушы уеннар аркылы шушы батырларны күрсәтеп, Муса Җәлилләрне, үзләрен танытып, һәм алар аркылы менә шундый көчле куәтне буыннардан буыннарга тапшырып, көрәшебезне беренчедән саклап калу һәм аны үстерү. Бездән килгән шунда яшьләребез менә шул турнирга инде үткәрергә язсыннар, үткәрә киләчәк.